Өзіңні татар әдебиетіне яңа сулыш алып келдім деп ойлайсың? Жоқ, шымлану, сескену, ойлану, келешектің көз алдарына маташу һәммә бізде де бар. Һәммә біздің де көңілінде. Журналист сөзінің кіші бар ма бүгін? Біз бит инде журналистиканың қайсы сыйырының көп мәсет бергенін тасвирлый тұрған замандарында өтті. Андай журналистика да бар. Һәм ошолай журналистика деп саналайды. Кішкене ақшаларға шол зур табышыбызын сатып яттық заманында. Хайырлы күн, хөрмәтле тамашачылар. Жауап бар тапшыруының бүгінгі шығарылышы сөз кіші турында. Әдәби сөз һәм журналистлар сөзінің кіші турында біз бүгін Фирдус Гималдинов белән сөйләшәбез. Сәмісіз. Журналист, язучы, Татарстан дәүләт телерадио компаниясы директоры Фирдус Гималдинов бездә кунакта. Хайырлы көн. Менә соңгы 2 елда бөтенебезне гаҗәпләндереп, шаккаттырып, бер артлы 2 китабың дөнья күрде. Сине язучылар берлегенә кабул иттеләр. Абруйлы әдәби конкурсларда зур җиңүләр яуладың. Бөтен татар язучылары өчен иң абруйлы саналган Казан утлары журналында бер артлы романнарың һәм повестьларың басылып чыкты. Менә бу нәрсә нәтиҗәсе? Чөнки син безнең янда, менә безнең кебек йөргән журналист һәм без сине һәр көн эш урынында күрергә өйрәнгән, эш мәсьәләләрен күрергә өйрәнгән һәм кисәк кенә син шундый йылдызлы язучы булып уяндың кебек тоелды безгә. Бу ничек бирелде? Бірден мен қазір де сіздің кебек сіздің янда йөрим. Һәм үземне ниндидер йылдызлы язучы дип алай хис иткәнем юк. Ничек бирелде? Ул хыял булырга тиеш. Әгәр син хыяллана беләсең икән, ул хыял иртәме соңмы тормышка аша. Китап язу, әсәрләр язу, ул шулай минем хыялым иде. Ышансагыз, ышаныгыз, ышанмасагыз юк. Мин бер 20 еллар элек матур гына Казандагы бер матур гына йортлар урнашкан кварталга килеп элеккән идем. Һәм шунда йөргәндә бик буйык чагым иде, шушында яшәсәм иде дип хыялланган идем. Һәм үткән сайын бүген мин шунда яшим. Һәм ул ничектер үзеннән үзе килеп чыкты. Демәк, син хыялына ниндидер шундый позитив нотада теләдең? Аны ничек башыңа салып куясың? Ул гомумән бөтен нәрсәдә шулай. Мәсәлән, минем хыялым китап киштәсендә үземнең китапларым күрү ул минем хыялым иде. Һәм мин үземне шуның белән программалаштырдым да, һәм шушы нәтиҗәгә ирештем. Ул катлаулы процесс, ләкин ул шул вакытта менә ничектер гади һәм үзеннән үзе килеп чыга. Әмма инде һәрбер хыялда көтә белергә кирәк. Әгәр син сабырсыз, анда-монда бәргәләнеп, нигенде ул миндә юк, миндә бит булырга тиеш, мин һичшиксез аңа алай иттереп бер нинди хыялга да ирешеп булмый. Аңа әкренләп киләсең. Һәр нәрсәнең, һәрбер ирешкән уңышның үз вакыты була. Шуңа күрә шәбәләнсәң, бер нәрсә дә булмый. Шуңа күрә Аллага шөкер, менә мин шушы хыялларымны әкренләп тормышка ашырып барам, бер кая ашыкмыйм. Зур тырышлык, зур хезмәт нәтиҗәсе ул әлбәттә, теге гади генә әдәби әсәр язу гади генә әйбер түгел. Әле аның язганнан соң да эшкәртеп утырулары, аннан да авыррак әле юк аның. Теге инде син язган әйберне нәшриятка тапшырып, ягъни төзәтеп, кеше төзәткән үзен кирдән төзәтеп, аның бик каты күп менә шул вак эшләре бар. Әлбәттә, бөтен нәрсә ул хезмәт җимеше. Бу да бу 2 китап та алар артында бик зур хезмәт. Менә миндә сиңа шуңа басым ясыйсым килә. Син бит хикәяләр җыентыгы белән дә чыкмадың. 1-2 генә хикәя белән генә дә чыкмадың. Хикәя яза белмим икәнлегемне аңладым. Ләкин алайда синең берничә хикәяң бар һәм алар шактый уңышлы укыла торган хикәяләр. Синең күзлектән, ләкин Чөнки тема сайланышы. Бәлки шулайдыр. Әмма минем күзлектән булса да, мәсәлән, мин синең романнарыңны, повестьларны беренчеләрдән булып укучы кеше буларак, алар миңа Фирдус иҗаты булу өчен генә түгел, әдәбият белән һәрдаим кызыксынып баручы кеше буларак һәм китап укырга яратучы кеше буларак нык тәэсир итте һәм мин аларны бик яратып укыдым. Алар икесе дә бик күләмле һәм зур хезмәт таләп итә торган әсәрләр, чөнки алар тарихи әсәрләр. Буа безнең тормышыбызның бер чырын үз ичен алса, Урда ханы үзбәк, ул инде бөтенләй тарихи, безнең ата-бабаларыбыз тарихын чагылдыручы роман. Тарихи роман язу, минемчә, иң катлаулы жанрларның берсе. Ни өчен син менә бу жанрга алындың? Ул сиңа нәрсәсе белән якын? Якын дип ул бит үзеннән үзе
килеп чыга торган әйбер. Гомумән тарих белән инде без бала чактан кызыксына идек, шул ук тарихи романнар укып, бигрәк тә безнең чорда модада иде бит инде ул тарихи романнар уку. Әлбәттә, ул чорлар миңа кызык тоелды. Буа инде ул безнең әбиләр сөйләгән вакыйгалар, ул безнең якта булган вакыйгалар. Шул тимер юл төзелеше сугыш елларында бу романы ул менә шул безнең минем инде мәрхүм әбиләр сөйләп калдырылган күпмедер дәрәҗәдә шул хатирәләргә нигезләнгән роман. Беренче чиратта. Урда хан үзбәк, анысы үзеннән үзе шулай килеп чыкты. Мин үзбәк ханның тарихы белән кызыксына башладым. Бер китап, ике китап, һәм башкалар, һәм әкренләп менә шушы кызыклы бер сюжет линиясе барлыкка килде. Менә ничектер алар бит инде син йөрисең, аны сизмисең дә, ул синең күңелгә менә бөртек салынган шикелле, ул шытып чыга башлый, әкренләп ачыла, үсә башлый, сизми дә каласың. Һәм инде ниләр текстлар туа. Аннан син утырып аларны кәгазьгә төшерү иң авыры. Сине кыска вакыт эчендә шундый роман язып булмый дип гаепләүчеләр булды? Гаепләүче түгел инде ул, мен аны гаепләү дип кабул итмим, шик белдерүчеләрдер. Ләкин минем Аллаһ Тәгалә каршында да, укучылар каршында да намусым чиста, үзем яздым, беркем язып бирмәде. Хаталары да, тел чатаклыклары да үземнеке. Шуңа күрә ярты елда роман язу авыр әйбер түгел. Инде туган сюжетны кәгазьгә төшерү өчен ярты ел бик зур вакыт аралыгы. Аңа бит инде әзерлек үткәрелгән, сюжет күз алдына килгән, шуны утырып язарга гына кирәк. Тарихи фактлар өйрәнелгән. Әйе, күпмедер дәрәҗәдә, үземә җитәрлек дәрәҗәдә инде, шуңа күрә теге мин аңа бик таныш карыйм. Аннан соң менә сез күләмле дисез. Күләмнәре аңа кадәр зур түгел. Әйтик, шул сызгыра торган укулар белән чагыштырсак, анда 700-ләр, 800-ләр бит ялгышмасам. Хәзерге романнарның күләмнәре аңа кадәр зур түгел. Менә мәсәлән, үземнекеләрне әйтәм инде. Шуңа күрә мин андый теге җиннәр булышып языла торган әйбер дип әйтмәсәм, ул кешенең хәленнән килә торган әйбер. Романнарның кыскалыгы һәм бүгенге укучы таләпләре турында без әле соңрак сөйләшербез, әмма минем тагын бер моментка тукталып үтәсем килә. Шундый ике тарихи әсәрдән соң син быел узган ел ахырында Шым дигән өр-яңа повесть тәкъдим иттең. Һәм ул тагын әдәби конкурста җиңү яулады. Повесть номинациясендә беренче урынга чыкты. Һәм ул инде безнең бүгенге тормышыбызны чагылдыра торган әсәр дип кабул итәм мин аны. Ниндидер фантастик сүрәтләүләре бар кебек тоелса да. Бу без яши торган чор һәм безнең күпчелегебез кичергән Шым бүгенге көндә. Бу синең үзеңнең күз алдавыңмы, үзеңнең кичерешләреңме? Әлбәттә, ул һавада эленеп торган тойгылар, кәгазьгә төшкән тойгылар. Анда бит үткәннәр булган кебек, ләкин инде еракта калган. Без бүген шушы шомлы мөхиттә яшибез, киләчәкнең инде икәнлеге билгесезрәк. Әлбәттә, ул минем үзем аша кичерелгән хисләр. Мин бик шомланып һәм киләчәк нинди булыр дигән уйлар белән яшәгәнгә күрә язылды. Әкренләп әлбәттә аңа да күнегәсең, чөнки һәрбер халәтнең үзенең стадияләре бар. Хәзер инде ул дәрәҗәдә түгел. Һәм аның азагы, Алла бирсә, ул повесттагыча түгел. Аның повестында да алай түгел инде, дөресен әйткәндә. Ләкин менә шушы шомлану, сискәнү, уйлану, киләчәкне күз алларга маташу һәммә бездә дә бар. Һәммә безнең дә күңелендә. Шуңа күрә бу күпмедер дәрәҗәдә бик шәхси әсәр әлбәттә. Менә синең бөтен әсәрләреңне укыганнан соңдыр инде тәнкыйтьче, галим Гомәр Даутов сине әле күптән түгел дип әйтик инде узган Язучылар берлегенең әдәби ел йомгаклары утырышында сине Зөлфәт Хәким белән бер рәттән куеп, Фирдүс Гыймалтдинов һәм Равил Сабыр татар әдәбиятының алтын баганалары дип атады. Минем күзлектән бу бик зур бәя. Син мондый бәяләмәне ничек кабул иттең? Артык зур бәя дияр идем, чөнки
Гомер абыйның ул күпмедер дәрәҗәдә бит инде күпмедер дәрәҗәдә түгел, беренче чиратта аның үзенең шәхси бәясе бу. Ул укучы буларак, Ләкин ул тәнкыйтьче. тәнкыйтьче буларак уларның бәясе бар бер, ул соңгы инстанция түгел бит. Мин үземне ул дәрәҗәдә тегендер багана, алтын багана дип санамыйм. Үзем белгәнчә, үзем тойганча, үземнең хәлдән килгәнчә язам. Әгәр аңа нидер бәя бирәләр икән, әлбәттә ул күңелгә рәхәт. Ул иҗат кешесе өчен бик мөһим әйбер ул. Ләкин инде мин, сез мине күптән беләсез, үзегез дә теге шапырынып, кычкырып йөри торган кеше түгел. Ул яктан бик тыныч карыйм, мактауга бигрәк тә. Бу бәяне әле зур хезмәт белән аклыйсы бар. Аның өчен язарга кирәк, иҗат итәргә кирәк. Шуңа күрә мин аны менә бу очракта ниндидер бер аванс рәвешендә кабул итәм. Үзеңне татар әдәбиятына яңа сулыш алып килдем дип уйлыйсыңмы? Юк. Гомумән әдәбиятта яңа сулыш дигән төшенчә ул нәрсә дигәнне аңлата? Мин хәзер шул сорауга җавап эзләргә маташам. Тапшыруга җавап бар дисә дә, җавап булмаган әйберләр шактый. Мин менә шул сорауга җавап эзләргә маташам. Мин хәзерге заман бигрәк тә рус әдәбиятын соңгы вакытта күп укыйм. Яңа сулыш миңа ошап бетмәгән мизгелләр шактый. Әйтик шул рус әдәбиятын алсак. Чөнки кайбер теге зур бәйгеләрдә зур урыннар алган әсәрләр үзләренең сәерлеге, аңлаешсызлыгы һәм гомумән, бәлки мин инде яшем шундыйдыр, белмим. Ләкин сәерсендерә торган әсәрләр шактый. Мәсәлән, шул рус әдәбиятына әйләнеп кайтсак, сүгенү сүзләр бик күп. Хәтта минем авылда туган баланың да колагын йыртып керә торган сүгенү сүзләре без теге ат абзарында сөйләшә торган сүз тезмәләр. Шуңа күрә яңа сулыш диеп без кая нәрсә табырга маташабыз. Мин әлегә бу сорауга җавап бирә алмыйм. Бердән, икенчедән, аның хәтле яңа сулыш алырга кирәкме икән ул дигән шигемдә туа кайвакыт. Чөнки мин үзем инде әлбәттә классик әдәбиятта тәрбияләнгән. Миңа мантыйгы булган, кыйрыкка бәйләнгән, очы кыйрыкка бәйләнгән әсәрләр әлбәттә күбрәк ошый, һәм мин аларны укыйм. Формалар, менә мәсәлән, ул шумга әйләнеп кайтсак, мин аны үземчә инде менә теге элек язган калыпларымнан чыгып язылган ниндидер бер яңа форма табарга. Ул яңа форма дип теге мин уйлап чыгарган форма түгел, әлбәттә. Ләкин менә минем үзем өчен үзгә формага мөрәҗәгать иттереп язып караган әйберем. Әле тагын башка аның мисаллары да бар. Мәсәлән, мин теге үземнең иҗатымда нитеп карыйм, санап карыйм, белмим, нәрсә белмим ничек дигәндәй. Шуңа күрә менә ул яңа форма ничек булырга тиеш. Мин бик теге бу сорауга әлегә кадәр җавап таба алмадым. Бик тирән фәлсәфәгә кереп китергән, әйтгәндә Пелевиннарны укый башласаң, бит инде чумасың, чыга торган түгел. Аннан соң инде ул әдәби әсәр, мин авторларын әйтмим, әсәрне укып чыкканнан соң, мин үземне теге бик надан кеше дип санамыйм инде. Ләкин аннан соң интернетка кереп, бу әсәр нәрсә турында икән диеп, сорау биреп, шуны аңлатманы укып чыкканнан соң, шул әсәргә китап укыганнан соң китап нәрсә турында икән дип җавап эзләү шулай ук нормаль хәл түгел инде ул. Нормаль хәл инде, әйтик, классик әдәбиятта алсак инде, мәсәлән, сез Маркесның «100 лет одиночествосын» укып карагыз. Аны шулай ук аңлатмасын укымыйча, яисә Картасарның «Игра в классике». Төрле әсәрләр бар. Шул ук вакытта, мәсәлән, мин рәхәтләнеп Ремаркны укыйм, алар шул бер чорда иҗат иткәннәр. Ремарк бөтенләй икенче юнәлештә. Шуңа күрә менә белмим, аны тегесе дә бусы да булырга тиештер дип уйлыйм инде. Ләкин мин үзем әлбәттә классик әдәбиятка бик күбрәк үзем тартылам дип саныйм. Менә син әйткән әйбер ул аңлаешсыз әйберләр күп бүген әдәбиятта дигән сүз, ул бәлки
язучыларга гына да бәйле әйбер түгелдер. Язучыларның укучыга иярергә тырышуыдыр. Безнең бүген бит инде укучы да үзгәрә, гомумән заман үзгәрә, кабул итеш үзгәрә, фикерләү үзгәрә. Саташу формасында язылган әйбер ул укучыга Әгәр алар зур премиялар яулыйлар һәм кибетләрдә сатылалар икән, димәк аларга барыбер ихтыяҗ бар. Син менә әдәбият һәм журналистика укучыга яраклашырга тиеш дип саныйсыңмы? Яки без бит инде әдәбиятны укучыны тәрбияләргә тиеш дип өйрәнгән. Менә мәсәлән, ялгышмасам, узган елда беренче урында Россиядә иң күп сатылган китаплар исемлегендә, Пелевин, аннан соң Оруэлл 1984 һәм өченчесе Ремарк. Бу классик әдәбият турында сүз бар. Әлбәттә, анда фэнтезилар сатып алалар, ничек иттереп «Өч көндә байырга» дигән китаплар һәм башкалар. Әлбәттә, язучы ул укучының ихтыяҗына иярергә тиеш. Ничек инде әгәр син укучыга кызык булмаган әсәр язып, әгәр ул укылмаса, ул кызык түгел бит инде. Чөнки без журналистлар булгач, безгә бик мөһим, күпме караган, күпме әйткән, нинди фикер йөрткәннәр безнең канда бит инде. Шуңа күрә минемчә әдәбият ул кызык булырга тиеш. Мен тәрбиягә килгәндә, аның инде татар телендә язылуы һәм татарча укылуы ул хәзерге заманда ни кызганыч үк тәрбия чарасы. Татар әдәбияты укучылар таләпләренә җавап бирә дип саныйсыңмы? Әлбәттә. Бүгенге татар әдәбияты. Әлбәттә. Без сөйләмибез, мәсәлән, син дә, мин дә һәм безнең өлкәдә эшләүче бик күршеләрнең һәркемнең әлбәттә өстәл китап ул Мөхәммәд Мәһдиев, Гомәр Баширов, әйтик, Аяз Гиләҗев. Без һаман шуларга мөрәҗәгать итәбез, һәм шуларны укыйбыз. Бүгенге заманча татар әдәбиятыннан син гади укучы буларак кемнәрне аерып атап үтәр идең? Мин беркемдә аерып атап үтәсем килми. Ләкин мин бер әйберне әйтә алам, безнең татар әдәбиятында хәрәкәт һәм иҗат бар, һәм укырлык әсәрләр дә бар, һәм әйтергә кирәк, алар төрле жанрларда. Алайса, мин сиңа сорауны башкача бирәм. Биреп кара. Син нәрсә укыйсың бүген? Мен соңгы укып чыкканым әле менә беренче өлеше Зөлфәт Хәкимнең Серле тәңкә. Чөнки ул Казан утларының иң соңгы санында басылып чыкты. Әйе. Ул барадыр бит. Бара, әлбәттә. Әйе, һәм миңа бик ошады. Чөнки анда авантюра да бар, анда тарих та бар, анда бүгенге чор да бар. Бик мәгълүматлы. Әйе. Миңа бик ошады. Шуңа күрә менә мәсәлән, мисал өчен, мин шуны укып чыктым. Әмма минем белүемчә, син параллель рәвештә берничә китап укый торган кеше. Әйе. Ну, алар бит инде менә хәзер мен мәсәлән, алар татар әдәбиятына карамый бит инде. Хәзерге вакытта, мәсәлән, мен укып бетерәм, битеп бара инде, бер 50 бит калгандыр. Ремарк, Триумфальная арка. Аннан соң Фейхтвангер, Семья Оперман, алар бер чор турында бит инде икесе дә. Фашизм темасына. Аннан соң өченче китап Бен Кейн дигән тарихи романнар авторы Ганнибал Кровавые поля дип атала. Ансы инде ни өчен бераз җилләнеп алыр өчен кызыклы, ул тарихи, ләкин ул башкарак чорда Бен Кейн безнең илдәге түгел бит инде бераз исеме буенча да дигәндәй. Менә шулар һәм берничә төр тагын бар инде мөрәҗәгать итә торган җитдирәк, алар әдәбиятка карап торган җитдирәк китаплар. Тарихи роман дигәннән яңарак кына Гомәр Даутов безгә үзенең ел йомгаклары утырышында әйтелеп бетелмәгән фикерләрен материал иттереп җибәрде, һәм анда аның инде тарихи романнарга карата фикере бар. Фактик хаталар бик күп дигән. Гомумән тарихи романнарда хаталар булырга тиеш түгел, һәм укучыны бутарга ярамый дигән фикер уздыра ул. Син ничек уйлыйсың, менә әдәбиятта хата дигән төшенчә була аламы? Ул бит әдәби әсәр. Әлбәттә, документаль әсәр турында сүз барганда, без бернинди дә хата турында хатаны кичерә алмыйбыз. Әмма әдәби әсәрдә бу ничек
кабул ителә. Синең үзеңне тәнкыйтьләүчеләр булмадымы? Бар инде. Хаталар бар. Бар әлбәттә. Һәм анда хаталар бар икәнен мин беләм. Нинди хаталар бар икәнен дә беләм, якынча. Атамаларда хаталар киткән урыннары бар һәм башкалар. Без манда бит иң төп әйбер, минемчә, тарихи романда. Ул мәгънәне үзгәртергә тиеш түгел. Ул төрлечә аталарга мөмкин, 5-10 елга тегендә монда чигенештә булырга мөмкин, әлбәттә 5-10 гасырга түгел. Ләкин менә аның нинди нәтиҗәләргә китерүе, менә теге яки бу вакыйганың ахыр чиктә нинди нәтиҗәләргә китерүе мөһим, минемчә. Нигә менә шушы чорда шушы кабул ителгән карар шушындый нәтиҗәләргә китерде. Менә шул әйбер мөһим дип уйлыйм. Мәсәлән, шул ук Урда ханы үзбәккә әйләнеп кайтсак, ул бит инде минем уйдырмам, аларның образлары да минем уйдырмам. Ул аның характері да минем уйдырмам. Ләкин тарих бар. Ахыр чиктә, менә минемчә, шушы карарлар ахыр чиктә Алтын Урда дәүләтенең таркалуына китергән сәбәпләр менә шушы чорда да ята дип уйлап яздым мин. Минем анда төп әйтәсе килгән фикерем менә шушындый. Төп ансыгына түгел, әлбәттә. Анда тагын бер төп фикер бар синең, ничек итеп хатын-кызның гомере буе Юк, ансы төп фикер түгел инде. Идарә итүгә басым төп фикер түгел инде, Гөлнара. Ансы ул Адәм белән Хава яралгачтын Иблис Хаваны кытырткан. Һәм Хава кытыртуы белән Адәм дә теге алманы авыз иткән. Шуңа күрә ул гомерлек сюжет, гомерлек тема, ансы төп тема түгел. Син миңа рәхмәтле булырга тиеш, чөнки мин хәзер күпме хатын-кызга синең әсәреңә реклама ясадым. Юк, ансы аңлыйм, ләкин мәхәббәтсез булмый инде ул. Бернинди тарихта мәхәббәтсез булмый. Мәхәббәт төрле була. Менә кулга алып күрсәтим әле мин бу китапны. Шуңа күрә мәхәббәтсез булмый. Монда мәхәббәт тә, тарих та һәм хатын-кызның астыртынлыгы да, көнчелек тә, туганнар арасындагы мөнәсәбәт тә бөтен нәрсә бар. Тайдулла хатын турында инде син аны артык күтәргәнсең дип әйтүчеләр дә булды, ир азатыннан инде теге менә син. Хатын-кыз аның кадәр йогынты ясый алмый, ир кешегә диючеләр булды. Шул чор каталышулары бар. Урда дәүләте Жушилосы дигән ярый. Рим папалары белән язышканнар, һәм Рим папасы язган, хөрмәтле һәм башкалар Үзбәк хан һәм аның яраткан хатыны Тайдул. Шул хатларга кертелгән хатын булган. Су буе тезелеп киткән хатыннары булган, ләкин Римда яшәп ятучы папалар хатларында искә алганнар шул хатынны. Димәк, аның йогынтысы шул дәрәҗәдә зур булган дип. Ләкин бу әлбәттә, ансы теге ир хатын мөнәсәбәтләре мәхәббәтсез булмый, ләкин ул төп тема түгел, ул төп тема, ул темаларның берсе. Әлбәттә, шундый югарылыкларга ирешеп, ул хатын шулай ук Урда дәүләтенең алга таба тәрәккый иткән язмышында үзенең ролен уйнамый калмады дип уйлыйм. Сине гаепләүче иратлар бар дип әйттең. Менә син гаилә мөнәсәбәтләренә классик карашлы ират буларак үзең ничек уйлыйсың? Темадан читтә китеп, әдәбияттан читкә китеп, хатын-кызның йогынтысы чынлап та зурмы Зур, иратка? әлбәттә. Әгәр инде мин аңа ышанмаган булсам, мин аны яза алмыйм. Без бит инде барыбер, менә ул теләсә кайсы авторны алып карасаң, ул язган әйбер аның күңел көзгесенең чагылышы. Ул үзе уйлаган, үзе аңлаган дәрәҗәдә һәм үзенең тормышка карашлары дәрәҗәсендә яза. Ул явызлыкны менә шушылай күрә. Ул аның кабул итү рәвеше. Менә шуңа күрә әлбәттә мин аны бик яхшы беләм. Бигрәк тә инде кабатлана тора дигәндәй, шуңа күрә ул күз алдындагы әйберләр бит инде. Менә әдәбият бул беренче чиратта сүз. Журналистикада әле жанрлар бар. Әдәбиятта без аны картина белән дә күрсәтә алмыйбыз, без аны фотография белән дә күрсәтә алмыйбыз. Язучы укучыга бары тик сүз белән генә тәэсир итә ала. Сүзнең көчен ни дәрәҗәдә бәялисең? Сүзнең көче бик мөһим. Мин менә мәсәлән теге әлбәттә иң югары баскычта шигърият тора.
сөзінің не дәрежеде күчле икәнлеген тасвирлаучы әдәби жанр ул шигърият. Менә мин мәсәлән шигырьләр яза белмим, мин ул югарылыкка ирешә алмыйм. Тел бик кызыклы инструмент. Аның белән бик сак һәм шул ук вакытта бик оста да кулланырга мөмкин. Мин әйтик үземнең телемне ул теге дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә камил дип әйтә алмыйм. Әлбәттә, мин монда публицистика телдә өстенлек иткән урыннар бардыр. Бөтен мәгънәне бирә торган бер сүз безнең хезмәттә. Шуңа күрә ул сүзне тагын да шарлар өчен әйләнеп кайтабыз инде. Татар әдәбиятын укырга кирәк шул исәптән. Ансыз булмый. Классикларны укырга кирәк. Миндә берничә томда берничә төрле сүзлекләр. Алардан еш файдаланам. Шуңа күрә ул бик кирәкле һәм бик мөһим әйбер. Мәсәлән, бу китапны алсак, ихтибар итмәй, арыс капка дип язылган, ягъни урыс капка дип төзәткәннәр. Ә ул арыс хан, урыс хан, арыс бәхет, арыс бәхет капкасы. Арыс капка хәрефе белән языла. Шуңа күрә әмдә урыс капка киткән. Менә сүз, бер сүздән нинди мәгънә үзгәрә. Менә шуңа күрә ничектер менә шулай дип җавап бирер идем. Шуның белән бер рәттән бүген телне һәм язу стилен гадиләштерергә кирәк дигән фикерләр дә ишетелә. Әмма кайбер язучыларны укыганда әдәбиятка якын торган кешеләр өчен әлбәттә сыклана укыйсың телнең матурлыгына, борылмалыкларына. Шуның белән бер рәттән гади укучы бәлки аңлап та бетерми һәм аңа менә бик гади язылган әсәрләр кирәктер. Ни дәрәҗәдә гадилек булырга тиеш дип уйлыйсың? Бөтен нәрсәнең үз урыны, гади әсәрләр шулай кирәк. Кирәк, чөнки ул әкренләп тартыла кеше. Аны мин әйткәнем дә бар инде, сюжетының да, эчтәлегенең дә, теленең дә гадилеге белән үзенә тартып тора торган әсәрләр шулай кирәк. Чөнки әллә нинди теге катлаулы телгә килгәнче кеше күнегә торырга тиеш. Һәм безнең очракта татар әдәбияты очрагында ул әлбәттә беренче чиратта татарча язылу белән безгә кадерле нинди стильдә язылган булуга карамастан, укыдым да оныттыммы, яки мин аны укыдым да киштәгә алып куйдым да 10 елдан соң кире алып укыячакмын һәм моның мистер китабым булачак дигән фикердәме. Беренче чиратта ул татарча язылган һәм укучыны татар әдәбиятына җәлеп итә, бәлки ул шуны укыганнан соң икенче китабы иттереп Нурихан Фәттахны алып укыр. Шулай бара да. Яки Марсель Абыйгалиевның рух китабын укыр. Сүзнең ни дәрәҗәдә матур һәм ахаңлы икәнлегенә төшенер кебек. Мин тулысынча килешәм һәм мин шуңа күрә теге менә булар шундый бусы шүбәдә мин андый әйбер белән килешмим. Теге менә нәрсә инде ул булырга тиеш. Кешенең менә мин сезгә санап үттем инде китаплар укыганым. Кешенең төрле хәләте була. Менә мин ул хәләткә бәйле. Менә мин бүген җитди әйбер укыйсым килә. Тагын ярты сәгатьтән минем күпмедер вакыттан соң башны ял иттерәсе килә, җиңелрәк әйбер алып укыйсың. Шуның шикелле. Журналист сүзенең кеше бармы бүген? Син журналистика тарихының да шактый тарихы үзеңдә кичергән кеше, син 18 яшеңнән телевидениедә эшләгән һәм шактый абруйлы, танылган журналист булып үсеп җиткән кеше. Син юктан гына шундый зур филиалны җитәкләмисең һәм журналистика турында әлбәттә синең әйтер сүзләрең бардыр. Менә шуңа күрә Әлбәттә, теләсә кайсы сүзнең тәэсир көче бар. Бигрәк тә журналист авызыннан әйтелгән сүзнең тәэсир көче бар. Журналист сүзеннән куркалар. Юкса аны гомергә ничектер юнәлеш күрсәтеп торырга тырышмаслар иде. Юнәлеш күрсәтеп тору бар. Сүзнең көче бу һәр вакыт булды, бар һәм булачак. Журналистика ул шулай үзгәрә, дөнья үзгәргәчтен. Нишләтәсең, аның үзенең максатлары, бурычлары үзгәрә тора. Biz bugün менә шушындый заманда яшибез. Бер журналистиканы белә иде, икенчесен менә хәзер шушындый заманда. Без бит инде журналистиканың кайсы сыерның күп мәсәт биргәнен
tasvirlay turgan zamanlarında öttük. Andi jurnalistikada бар. Һәм ошолай журналистика дип санала иде. Түрлі шырларны үтә ул заманнан айырылғысыз. Бүгін башка бурычлар үти. Һәм алга таба дөнья үзгәрү белән шулай ук татар журналистикасының да шул исәптән миссиясе үзгәрешә. Ама без синең белән икебез дә классик журналистика үрнәгендә тәрбияләнгән һәм шулар тәэсирендә журналистикага килгән кешеләр һәм хезмәт юлында шундый юнәлештә башлаган кешеләр һәм бик танылган журналистлар әйтик Исмәгыйль Абый Шәрәфиев мәктәбен икебез дә үткән кеше, Флорид Агзамов кул астында укыган кешеләр. Бүгенге безнең дә менә шундый мәктәпне узган журналистларның да бүгенге агымга ияреп сарылыкка, каралыкка буйсыну рейтинглар һәм караулар артыннан кууларын ничек кабул итәсең? Кууларыбызны һәм карауларыбызны. Мин берәйберне беләм, һәм күп вакыт, күп тапкырлар үземнең тормышымда мин аның аша узган кеше, әгәр син нәрсәне дә булса үзгәртә алмыйсың икән, аны үзгәртергә маташып бергәләнүдән файда юк. Аны кабул итәргә кирәк. Телибезме, теләбимезме, замана алга бару белән ул үзгәрешләр үзенекен итәчәк. Мәсәлән, мин бик озак иң соңгылардан булып WhatsApp-ны үземә телефонга салдым. Чөнки мин кабул итә алмыйм. Ничек чытыр-пылтыр утырасың, яза. Һәм син бернинди социаль җилтәрләрдә юк. Юк. Иң соңыннан инде эш буенча мәҗбүр булдым керергә. Җитәкчелеген син анда юкмы дип. Telegram белән шул ук хәл. Ләкин мин анда кермәүдән WhatsApp эшләүдән туктамый. Эшләвен дәвам итә. Һәм хәзер инде менә мәҗбүрмен. Теге смайликлар, лайклар, шайтаннар бөтен нәрсәгә өйрәнергә тиз өйрәнелә инде ул, ләкин туры килә. Шуңа күрә барбер үзгәрешәк ул. Форматлар да үзгәрешәк, формалар да үзгәрешәк, миссия үзгәрмәскә тиеш. Иң мөһиме менә шул миссия. Әйткән сүзебезгә, әйләнеп кайтсаган сүзгә нинди мәгънә салабыз, нинди максатлар куябыз, менә шул үзгәрмәскә тиеш. Аның формасы әлбәттә үзгәрә. Аның замананың кануны шундый. Ләкин иң мөһиме мәгънә. Менә шул мәгънә югалырга тиеш түгел. Мәгънәсезлек басып ала башласа, әлбәттә күңелсез. Аны күрәм инде мин теге мәсәлән теге син, ләкин ул мәгънәсезлек белән алдап та булмый бит. Бер алдап була, ике алдап була, өченче тапкыр тотынмаячаклар. Мин менә шул ук шум повестен алып карасагыз, яңа баштан, анда ул хакта минем фикерләрем бар. Анда төп геройның теге миннең дигәндә озын бер монологы бар, менә нәкъ шул хакта һәм шул темага. Ләкин әйтәм бит, дөньяның кайбер үзгәрешләре белән, гомумән дөньяның үзгәрешләре белән килешергә, аны кабул итәргә һәм үз җаеңа борырга кирәк. Һәм минем сиңа соңгы соравым бүгенге әңгәмәдә. Син безне түгел, тамашачыларның гомумән барысын да безне генә түгел, үзеңнең шундый кечле тавышың белән әсир иткән кеше. Сине алтын тавыш дип атаучылар булды. Һәм төрле берәр нинди реклама яңгыратканда сирәк кенә ишетсәк тә без сине сөенәбез. Менә шушы алтын тавышны син хәзер бикләп яткырасың кебек, үзеңнең телевизион проект яки радио проект эшләргә алынырга теләмисеңме? Чөнки син эшли торган юнәлештә, телевидение юнәлешендә тавышның нинди көчле икәнлеген сиңа бит инде әйтеп торырга кирәк түгел. Ул бик кызык әйбер инде. Менә син үзеңне хәзер мин сөйлим, мин үземне ишетәм. Мин хәтта үземдә алтын тавышлы икәнлегемә инанып куям кай вакыт. Ләкин инде аны тасмага яздырып тыңласаң, ул бөтенләй үзгә кеше тавышы шикелле яңгырый. Үзенең тавышка кабул ителми, үзгә кеше, ят кешенеке төсле яңгырый. Тавыш мәсьәләсендә мин сезнең комплиментларны кабул итәргә мәҗбүрмен. Заманында инде әйтәләр иде, мен инде үтүкне дә кабызырга куркам, чөнки аннан да син радиода да син идең, телевидениедә да син идең. Кара башларсың дип. Кичкенә акчаларга шул зур тавышыбызны сатып яттык заманында. Хәзер миңа мөрәҗәгать итсәләр, мин акча алмыйм, ләкин каршы килмим. Мәсәлән, күптән түгел
филармония директоры Кадим Назирович Илхам абинин инде үттүл концерт, шунун ролигин табышландырырга сураган иде. Каршы келмейм. Радиода биз радио спектакльлер ясыйбыз. Анда хәзер менә Марат Лотович жетәкләгән комиссия ярдәме белән әдәби спектакльләр, әдәби әсәрләрне радио спектакльләр рәвешенә күчереп аларны итәбез. Анда да миңа рольләр бирәләр. Иң теге усал, явыз кешеләрнең рольләре миңа эләгә. Һәм мин аларны төшеп, утырып, укыйм, текстларны кызык әйбер тавышландыру, геройларны тавышландырып утыру. Теге радио, телевизион проектлар мин аңа минем теге менә хәзерге әйтәйин тарихи чорда минем аңа тартылырга теләгем юк. Чөнки мин бердән административ эш бик күп вакытны ала, бик күп вакыт китә, вакыт мәсьәләләрне хәл итү, иҗат коллективы. Аның белән эшләргә кирәк, кешеләр белән аралашырга, сөйләшергә кирәк. Бездә сөйләшү аша гына хәл итеп була. Теге кеше гел сөйләшергә тели. Шуңа күрә утырасың, сөйләшәсең, итәсең, көн узып киткән була инде. Ниндидер менә теге цикл буенча бара торган, цикл белән бара торган тапшыру эшләргә минем физик мөмкинлегем юк. Начар әйбер эшлисем килми. Яхшы әйберне эшләргә вакыт җитми. Мәсәлән, әсәрне ул бит идә язасың, кич язасың, буш вакытыңда язасың. Тапшырулар белән алай кайчан теләсәң шунда чыгып китә торган, чөнки анда синең артыңда зур команда тора бит, кешеләр көтеп тора, аларны мин көттереп торырга хакым юк. Шуңа күрә менә бу мәсьәләдә мин ничектер инде үзем белән сулык төзедем. Теге телевизион, радио тапшырулар алып бару турында менә хәзерге тормыш этабында андый мөмкинлегем һәм планнарым юк. Язам, ансы бар. Хәзер менә тагын бер роман белән утырам. Ул буларыннан бөтенләй үзгә роман булачак. Білмейм менә, әйтәсез бит инде теге кешегә нәрсә кирәк. Менә ул кирәкме, юкмы, шулай ук сораулар бар. Ансы инде күпмедер дәрәҗәдә үземнең шул журналистлык тәҗрибәсеннән чыккан вакыйга. Ул катлы сюжетка төзелгән, кырылган. Менә ул инде язылып бетте, ул тарихи да түгел, анда фактлар да бик теге инде аңлаешлы. Ләкин менә утырып язарга вакыт юк. Минем үзем өчен кызык булыр шикелле тоела. Белмим, укучы нәрсә әйтер. Бик тиздән әдәбият яратучы кеше буларак яңа әсәрләреңне көтеп калабыз һәм син әйткәннәрендә бик тиз якын арада укырбыз дип өметләнәбез. Иҗади уңышлар сиңа. Рәхмәт, Гөлнара. Кабат очрашуларга кадәр. Үзегезгә дә бөтен килгән кунакларыгыз сезгә җавапларын таба алсыннар иде. Хәтта иң четерекле мәсьәләләргә дә. Рәхмәт. Шулай булсын. Рәхмәт.